Добрый день, уважаемые мои друзья. Хайырлы күн минем дусларым, кардашларым, туганнарым. Бу өткен атнада мин булган идем. Туган күнде изде 4 яш әбиге тулды. Ул дустымның әбисе. Ул кызык, матур, изге сүзләр сөйләде. Шунарга минем тәбрикләүгә мин оларны эстим. Татар тілінде. Это 104 года бабушке исполнилось моему другу. И я побывал в гостях на дне рождения и записал ее аудиозапись на татарском языке. Удивительный, уникальный человек. И ее слова настолько ценны, что она все произнесла на татарском языке, произнесла два раза молитву для дороги. И даже послушать — это великое счастье. Передаю ее слова, ее пожелания, ее поздравления нашим друзьям и товарищам. Здоровья вам, благополучия, успехов, всего самого наилучшего, что есть в этой жизни, чтобы это все слилось в единое. И с сегодняшнего дня вы начали жить, дышать и реализовываться совсем в других, более высоких масштабах. Всех благ земных. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Жумга күне мубарак булсын. Хирул халат. Мухаммедин Расулуллахи Хадир Ильяс. Хадир Ильяс алейхиссалам юлдаш булсын. Дәнки бабай сакчы булсын. Жабраил алейхиссалам 5000 урматларымга саклап бирсин. Менә бу юлдаш. Рахмәт бик зур. Шықты. Рахмет бек зор. Аллах тәгәле мин рахмет сезгә җибәрсен. Аллах тәгәле. Изге сүзләр, изге юллар безнең Аллах тәгәле сөйләшүе дуа булып кайтсын үзе безгә. Изге юллар белән тагын күрешергә, очрашырга насыйп итсен. Изге урыннарда сезгә ызын бәхетле, шатлы гомер телим. Амин. Туган көн белән тәбрик. Менә сиңа хәерле юллар, изге сәфәрләр телим. Аллаһ Тәгалә бәла казалардан саклап килсен. Амин. Менә шушы юлда гасын. Укып чык, жолга чыкканда. Мин аны яздым, мин аны яздым телефонга. Сез укыганыгыз, миңа булачак тагын. Тагын теләсәгез, тагын бер тапкыр укыгыз, тагын язам. Әйе, әйе. Лә иләһа илләллаһ, хәйрул халәс. Мөхәммәдә расуллаһа хәдер иҗаз. Хәдер иҗаз сарае сәләм юлдаш булсын. Дәнки бабай сакчы булсын. Жабраил алейхиссалам 5000 халатларымла саклап жүрдім. Хайырлы юллар, едіге сәбәрләр бер. Амин. Жәнки бабай ул кем? Жәнки бабай ул кем? Әйе, әйе. Бізді саклап тұрмыз. Біз Аллаһ Тәгалә саклап жүрсе, қойда жүрсең де, ішіңде, тұрмысыңда, жиған ридықлары хайырлы, ридықлар болсын, халал ридықлар жиырға ят. Амин, рахмет бек зор. Исен сау болыңыз, хайырлы дұғада күрішірге насип етсін. Көңіліңіз, жаныңыз шат, нұрлы, матур болсын шулай. Шундай изге юллар бенен, изге эшләр бенен яшәргә насип итсен. Тагы чырашырга насип булсын. Амин, шулай әйттем. Аллаһ Тәгалә тагын изге юлларда, изге эшләрдә чырашырга насип итсен. Амин, амин. Җылларый миннәрне сугышлар бетеп, күрешергә насип булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур үзегезгә. Тәбриклим үзегезне туган көн белән. Бала бұндың дұсы бек әйбәт кіші болып шықты ғалі. Бала кіс әйбәт болуға дұсты да әйбәт болды. Ол яқшы кішінің дұсты да әйбәт бола, яуыз кішінің яуыз дұсты бола. Шыларға сізге бек зұр рәхмет, сонды бала өстірген, анық өстірген. Әйе. Мен оларын өреттім, олар ұқыдылар. Әбейтігісін өрет, мінсін өрет. Рамил бердәген ауырлык сындык кылмады алар.
Onlar beş balayı beşisinde ürettim. Rahmet bir zor sizge. Sizin tırışılıklarınızda rahatlanıp dünyanın bəxitin, rəxətin kürüb yaşərgə nasip etsin özü bizgə. Mənə bir kişi qəbir coxşunu ürətsən deyən. Jet sevab alırsın deyən. Şulay bulsun. Sevablarımız özü biznin urnımızga, özü biznin işləgən niləri bizgə jitsin. Bu dünyada qaysa bir işlərini işləsin, 30-40 yıldansın gına üzüngünü taba. Qaşan avır vakitlar jitə uylisin, qaşan kile minim sebabım deyip anansın bir 30-40 yıldan kilgeç eytesin. Beteş vakitim jitti kilde minim sebabım şul hatle küp vakit ütti kettim kettim mine bulayken şulay deyip. Meye. Olay bulay mim vafat bulganını bilsen mine hayırdır akıl. Min nasip ulakıdı min ne de kiye.